Бүгіннерге амалуғын бөтіңер Саха Республикатын ұтық олықтауға героия 6-16 сыл ұстата ұйынниксетінен үлі әбіт Саха Республикатын түйетін қайсыутын әгетігер сударствынны премия лауреата аға дойдүйіндігер үтіелерін ехен орджан түрдіс истепенің кавалера. Аграфияны ғорамына Суттакова ағы 15 сағығар аналлақ алаас қотынна ден ұйынниксеттер ұлыста күрәқтер болан аста. Тірәйіңі ұлыс қаздыр нәхілегеттен әтті қаманда кәлін күттінілі. Улуска никсыттар күрәхтәре курутун өрө көтөгөлүләхтек, онна сәргәхтек ахар. Буда сырыга төһәдәрдәхтә каллан турдар. Ону аксыбакка улус касда нәһилегиттен сәтте хаманда калан кыттынылла. Аграфини горовна хамай главный ден кини үтү ханга ола ушудулатади ите туактенге. Тиңеһене арыздойдаханга ден бир накта күрәхтәһин уркылыгына күрәхтәһи терери үрүнгө шораны денге. Онун кулы бихи опыт атастан ден манна хим бир маннык күрәх нада диханыбыт. Күрәх бастакы түймәгә рыгыныксыттар илиләреннән ынак гытылар, бары брабыланы ирдебили тутуһаны ынак синнен суян сотон үрүмилгени үрүлеттиләр. 14 минут етләр булахты. Түйттәк панактары бит. Симменталь доктор булды вакарнар ди. Үттәнактар буны хасыды мадак буланнар үттерелбә. Алин дойкага агыс 9 минут гына булактарны илиге нормальный. Салгы ынак ыр аппараты биремега ыгыга хомуюга күрәхтәстиләр, теорияга тестирование астылар. Каза түймәктәк иделәреннән эстафетага ыры күрәгегә бастыңнар баһарыстылар. Моны дәгә кайсы председательләре оксанны тыга күрәхтән командаларга очко аптиләр. Бүгүн күрәккә бу олак каян турын мәкән тура кәлдүт. Монна бу урукку доярдар дая калып буламыт. Аны санаан онна бигөлөв чөмүн көрсө тария күрәктә гэлбит. Менә хәңгә кис булды бут. Огда хәңгә кис булды бут. Эстафета кис булды бут. Теория онна тока халды бут. Разборка халды бут. Күрәхтә мөгеннән бары түймәктәргә местеләһән бөтен тыга хайстатымы никсыттара бастыкы местәгә таксаннары йөрү өргөйн билгеләр. Киниләргә 4 тыйынчылык сертификат. Вердü dağı, şey bağa, aslında dağı. Республиканский күрәккә варага белемнән як. Антон Аграфени Гуровна анал бирихин комур улус бахына кайыстыбаларын сүмердәмит командаты кыртуттарда. Салгыда манны күрәктәре терилле туралларыгара багасынатын тиретте. Кыттачылар бу кабары эбедер эби битен кудды кисер олор. Нахачы вейлотчу. Бапураска деп теттилери барды. Тагалкай. Ынагында күрәк урут күрәк бар булыр эте. Күрәктәһи. Ол онды бар булы билинне даяклар. Илин кәлин тәгә таддыһы булып эте. Ол хуак. Ынагырагы күрәктәһи булыр эте. Асенка тура пятницаттан пятница көрелдер. Онна асенка тура. Онна надиһы булыр эте мен. Онакта бу буттарын котуруктарын такымнарын баратын плашын рахты. Тәрәһеңе Саха Республикатын тытын кайыстыбаты министрі Александр Атласов, Саха Республикатын сирек үттөлөға солус пасалаячта Афанасий Семенов кыттынылылар. Кенелер бастың үлі ғаниксыттарға нағарадыларын тұттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Саха Сирия күнтен күн.